Нәрсә булды? Менә тамагыма урта. Зарядкага бармасам ярыймы? Тирелдән бугай. Нәрсә анда? Киеп. Бу бөтен әйберме? Сәлкеш, әйдә уян, китик бергә зарядкага. Хәрәкәтләр һәм биюләр, биебез сәхнә алдында. Hey сәлкеш, әйдә уян, китик бергә зарядкага. Хәрәкәтләр һәм биюләр, биебез сәхнә алдында. Исәнмесез? Исәнмесез? Манты бирегез әле. Яхшы, әмма олы кеше булмагач сезгә бирә алмыйм. Юк, тагын да олырак кеше кирәк. Гафу итегез инде, ләкин тагын да олырак кеше кирәк. Юк, сезгә дә бирә алмыйм. Тагын да олырак кеше кирәк. Хәерле көн. Исәнмесез. Нәрсә әйтәсем килгән иде, ник малайга манты ясамыйсыз? Ярар, хәзер була. Эшегезнең рәте юк. Тәпләп не делайте. Тәпләп не надо делать. Лучше делайте манты.